Дуслар, барысына сәлам! Сезнең белән Караш төркеме! Яңа йолдыз, өченче сезон һәм дүртенче серия. Без карыйбыз. Киттек. Let's go. Мине алдылар, яисә мине алмадылар. Нәкъ шушы сүзләр белән кастингка килгән егет-кызлар залдан әлеге бүлмәгә йөгереп чыга. Кызганычка каршы, кемдер төшеп кала, ә кемдер алга таба үтә. Сез TNTV телеканалында музыкаль реалити-шоу Яңа йолдыз проектын карыйсыз. Минем исемем Гөлназ Сәфәрова. Әлеге проект Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән тормышка ашырылды. Барлыгы Кстати, что было в той серии? 147 Да. гариза килде. Оештыручылар Монда уже шулар монтаж арасыннан киткән. иң-иңнәрне сайлап алып, Можем качественнее. төп кастингка чакырды. Шушы кастинг аша үтә алган егет-кызлар әлеге коридор буенча елмаеп үтеп, аннан соң командаларга бүленәчәк. Командаларның остазлары билгеләнәчәк. Алар белән узган мастер-класслар, тренингларны без сезгә күрсәтеп барырбыз. Ләкин әйдәгез, вакытны ашыктырмыйк. Кастинг дәвам итә. Киттек сәхнәгә, сүзне жюри әгъзаларына тапшырабыз. Әйдә. Ура! Өч. Алыштыргысыз Лина Арифуллина. Рәсәй актрисасы, режиссер, Без боларны продюсер, бик күп перемотать телевизион итә алмыйбыз. проектларының авторы һәм Думай, просто. җитәкчесе. Аның проектлары Әйе, мин шуңа күрә әйтәм безгә, Vision, Бар СТС, бирегә. Звезду һәм башкалар. Шулай ук быел безнең белән кабаттан Зөлфәт Хәким, Татарстанның халык язучысы, драматург, шагыйрь, Төшерә, төшерә. Тәм төшерә, ура. сулыш алып кергән автор-башкаручы, меңәрләгән Әкрәм абзый. татар халкының яраткан артисты. Быел Яңа йолдыз проектында жюри әгъзасы буларак беренче тапкыр Данил Пока все как Сәлим, обычно. җырчы, Шул кием, шул кием, да? Перемотать итәргә Татарстан буласың. Республикасының Э, шул. атказанган артисты. Тагын бер жюри әгъзасы Филүс Каһиров, Татарстанның һәм Башкортстанның Менә шул Гөлназ Сәфәрова меняется по да? Образлар белән. Татарстанның Или шундый образ иде ул. тавышы. Яңа йолдыз проектының жюри әгъзалары исемлегендә тагын бер исем ул Ильвина. 2007 елда Барс Медиа компанияләр төркеме оештырган Йолдызлар фабрикасы аша танылган җырчы, дизайнер, продюсер. Дуслар, языгыз комментарий. Все, без башлыйбыз. Поехали. Бу җыр бар идеме следующий выпускта? Предпоследний. Джазы форматында. Бар иде. Башкортса матуррак җырлаячак. Аранжировка, конечно. Ох, классика. Академический вокал. Мне нравится зал. Нигә кызыл күлмәк кигән икән? Шундый дерзкийрак. Я не думал, что специально. Типа какая-то психология, на психологию поиграть. Ну, не знаю. Ишетелмисез, әйтелмәсез. Безгә, наверное. Ишетелмәс өчен әйтәсең. Кычкырыбрак кирәк. Ну, кызыл күлмәге матур. Яңа Баш дисәң, ишетелә. беребез үзебез Рәхмәт, арасында. Гүзәл. Рәхмәт Эшләр эшләсен. чыгышың өчен. Зөлфәт әфәнде бик елмаеп, шатланып утыра. Ошады? Чыгу белән яктырып китте дөньялар. Вот кепкасы. Тавышы матур, конечно, академический вокал, но Ну, сүзләре дөрес. аранжировка Киеме матур. Әйе. Үзе дә ягымлы. Сез эзләдем, бәгырем, ниндидер теге син күп язарым дип чыга. Бик матур кешесез. Мондый җырлар эшли Башта аңа. Астаев Бик матур. Ихластан рәхәтләнеп әйтелгән сүз булды, бик матурсыз. Филүс. Ничек ничек әйттең? Бик матур кешесез. Мин кабатлыйсым килде бу сүзне. Яшь кызлар. Матур кешесез. Кай, прямо хорошо пародирует, да? Ой, очень красивый человек. Килешәсеңме, Филүс? Килешәм, конечно. Килешмичә. Менә нәрсә әйтәсем килгән. Ул мин дә сиздем аны. Кушылып җырлап утырам бит сезгә. Мин дә теге эзләдем бәгырь дип әйтәм, әле әле ул бәгыремне әйтмәдем. Мин әйтәм, нишләп әйтмисең? Данир. Әйе. Классик җырларга мөнәсәбәтемне инде мин Тавыш Әлеге ничә чакта тавыш да бирәләр әйтеп барып йөргәнем юк, аңламыйм, ләкин бу очракта шушы кызның харизмасы, мөлаемлеге, ал, менә елмаеп торуы да Җырламаса да була, шулай гына торсын менә. Мин дә бер биш минут шулай Менә сәхнәгә генә карап утырыйм. классикасын ишеткәч, лучше җырламасын иде дип. Юк, җырлау да утыра, но әйтәм бит, финаттан үткәнегез дә теге. Барышыгыз да бит теге Поле чудес тапшыруында хәреф ачырга барган кызлар кебек. Вә, ну, бу классик җыр дип әйтсәк тә була. Әле сезгә кадәр дә бу җырны башкардылар. Гел сез башкача башкарасыз дип әйтүем. Ну, минем колакта ул барыбер күбрәк джазовый исполнениеда дип әйтим инде. Шул сүзем. Теге Егетләр күзләнде, Теге күпсенә егетләр исә алды. уянып китте, кызлар инде реакция күрсәтер, хәзер белербез, Эльвина. Гүзәл, чыннан да менә егетләр белән мин дә килешәм, шулай ук. Сез шундый матур, мөлаем. Сезгә карап кына торасым килә. Минем дә тавышыгыз матур. Әмма дә ләкин миңа калса, бу сезнең проект түгел. Әйдәгез, Лена Арифуллинаның фикерен тыңлап китик. Лена, вам слово. Ну, я не буду повторяться, коллеги мои все сказали по этому поводу. Вы такая типическая классическая дива. Вот как продюсер, если вас оценивать, ну, в данном случае, вы красиво выглядите, у вас хорошая статусная осанка, у вас академический вокал, у вас шикарное обаяние, Күзгә у вас чагыла. эмпатия очень такая, знаете, высокая, то есть вы дарите свое вот это вот тепло всем, это прям видно, вы уже встали, вы уже нам ее подарили. Глаза там все, вы прекрасны в этом. Просто, еще раз говорю, есть моменты, в которых вам нужно просто реально себя реализовать в другом. Потому что все-таки у нас конкурс, он больше конкурс популярной музыки. И я боюсь, что вы будете во всех конкурсных заданиях одинаковы. Зөлфәт абый. Алга мөмкинлек бирәм. Посмотрим. Әйе, әйе, әйе. Филүс. Мөмкинлек бирә. Эльвина. Мөмкинлек бирми. Данир. Нет. Бирми. Алай давай. Мөмкинлек Бирмим ди. бирәм. Бирә икән. За. Өч тавыш. Лена. Вы, конечно, прекрасны. Но, знаете, в моей жизни уже был такой случай, когда пришел артист на «Фабрику звезд», и я понимаю, что ему уготована другая судьба. И я сказала тогда нет. Ике ике булдымыни? Через несколько лет он меня благодарил, Юк. что не попал на этот проект, а стал солистом мюзиклов «Зорро» и так далее. Просто реально с цветами пришел, спасибо огромное. Вот у меня сейчас такое чувство, что я нахожусь в этом же моменте. Мне думается, что у вас другая дверь. Она Я шире, моменте. больше, ярче. А здесь вы можете чуть-чуть остановиться. Поэтому я беру на себя ответственность и говорю вам, я сегодня шанс вам не дам. Өч кеше шанс бирде, ләкин Гүзәл өчен әле автоматик Барысы да алда, алга таба как говорят. үтәсез дигән сүз түгел. Безнең проектның Тавыш әйбәт. кагыйдәләре буенча максималь балл җыйган Әй, чыннан проекты конкурсантлар түгел кебек алга тоела. таба үтә. Тукта, монда нәрсә аңламадым. Үтә, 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 үтә. Һа, булды. Теге инде булсын. Өчкә ике. Үтәме? Үтте? Бәй. Әйе, өч кеше үтте. В смысле, өч кеше үтте бит. Зөлфәт, Филүс Кахиров. И Данир, әйе диде. Әйе диделәр. Әйе. Инде белән. О, Әйе. блядь, все, карыйбыз дальше. Чәрәп чыкты. Фристайлов. Фристайлов, Акамаков. Әгәр сия. Әйткәйдең. Так, классик булачак. Как обычно. Белән киләләр, әйе. Әйткән идең әгәр сөя калсам, миннән башка берәү Басып торма. бүтәнне. Сөй бары тик миннән яхшыракны. Он еще не готов. Да. Тавышы сырой. Диско, да, инде? Сөй бары тик миннән яхшыракны. Сөймә ләкин миннән. Болай тавышы матур, ләкин әле куллана белми. Мөмкинлекләр дә бар, әйе. Әйе. Борчыла. Менә ул белән хәзер калтырый хәтта. Беләсеңме, мин аны тотып торам, ул калтырап тора. Нишлисең инде? Борчылма, анда барысы да беләсеңме, нинди елмаеп утыралар, барысы. Елмаеп торалар. Кайчандыр без үзебез дә менә шулай басып тордык, шуңа күрә бер дә борчыласы юк. Ну, аңлыйм хәлеңне. Әлбәттә, кемдер карап торса. Филүс, бәя бирүне синнән башлыйк әле. Ага. Юк, җырың, бу әйткән идең, җыры Биш матур. минут элек мин килдем. Һәм син аны тигез генә, матур гына, саф күңел белән, күзләрең дә саф синең, башкарып чыктың. Миңа ошады. Анда секундлар Но бара. әле Бара, бара. бу җырны әйбәтләп Вроде бара. Бик күп эшләргә кирәк. Рәхмәт. Эльвина. Бәлки безнең запись та бармыйдыр әле. Музыка белемең бармы? Белерсез. Юкка гына сорамадым, чөнки ул сизелә. Тавышыңда, техника җитмәвеңдә, тавыш куелмаган әле. Миңа калса, әле сиңа иртәрәк. Бу проектка әле сиңа иртәрәк. Чөнки монда бик күп этаплар узырга кирәк һәм Әмма дә ләкин. сынау бар. Әзрәк үз өстеңдә эшләргә кирәк әле. Данир. Күренеп торды теге профессиональ белеме булмаганлыгы. Без голосовать итмәдек бит әле үзебез дә. Миңа ошады менә. Все понятно было, кажется? Шундый итеп җырлап Очевидно. булырга да тырышмады ул. Теге менә шул самимилыгы эләктерде. Рәхмәт. Лина, вам понравилось? А вы же сколько занимаетесь вокалом? Я с детства я не занимался. Не занимался, да. Ну, просто надо позаниматься. У вас немножко очень зажата вот эта вся часть. Ну, вы в нос поете, да? Как бы. Ну, то есть Артикуляция, там много да. чего. Нужно просто вот просто к педагогу по вокалу выходить позаниматься, чтобы он вас освободил. Да, как, потому что сейчас вот очень зажато это лицо и зажат голос отсюда. Сейчас вы поете не своим естественным голосом, который у вас есть. Поэтому, конечно, нужно позаниматься просто. Тогда волнение будет меньше, на самом деле. Спасибо. Зөлфәт абый, сезнең фикерегезне тыңлыйк та. Каушау я А, ул Кирәк ул, ансыз булмый, әмма бу кадәр үк куркырга кирәк түгел. Сәхнәдә нәрсәгәдер ирешәм дисәң, ничектер йөгәнергә кирәк. Ә булды ул инде дерелдәми. А? Дерелдәми инде. Мин тынычландым. Тынычланды. Мин әйттем бит аны. Мин әйтәм, барыбыз да шуны үттек дидем, булды да тынычланды. Хәсән Туфанның шигыре бик матур җыр ул, бик матур җыр инде ул. Хәсән Туфан. Моны Чаллыда бар, ә? болай гына башкарырга кирәк. Хәсән Туфан. Проспект. Моны ничектер эч, Казанда да бар эчтән урам. теге уйнап булса Хәсән да Туфан? нечкә нидер А, әйләнме? кичереп сыларга кирәк. Тавыш бирә башлыйбыз, Зөлфәт әфәнде. Аңладым. әйдә без голосовать итик, үтәме, үтәме, үтмиме? Ничектер үтми кебек тоела. Минемчә, үтми. Мин. Үткәрмәсләр аны. Бер кеше әйе диячәк. Әйдә булсын әйе, дүрткә бер булыр әйдә. Бишесе булмас, А, кемдер. әйткәнемчә, Данир булса тавышы матур. бирәчәк. Да, Данир, син Мин ышанабыз. мөмкинлек бирмим. Филүс. Син нәрсә әйтмисеңме? Мин мөмкинлек бирәм. Опа! Эльвина. Прикинь, прикинь үтә. Мин мөмкинлек бирмим. Рәхмәт. Данир. Мин мөмкинлек Просто бирмим. бирәм. Ага, 2-2. 2 на 2. А я вам шанс не даю. Все, сразу сказал конкретно. Данил, Ну, Яңа йолдыз проекты синең белән саубуллашабыз, сиңа уңышлар телибез. уңышлар инде, но Бераз эшләргә дә эшләргә инде, эшләргә. Молодец. Бик күп эшләргә. Уңышлар. Уңышлар, әйе. Дальше, дальше кем? Давай, киттек. О, уже что-то новое. Я бы не сказал. что Танцуй! новое. Бу үзебез. Үзенең җыры, башкаручы да. Что-то интересное уже. Ну, свободная, раскрепощенная, да. Да. Әзер булмыйбыз көннең болытларына, Шатлыкка кочак түзеп булмый. Җилләре бутап ала уйларымны, Сүндерә күңелдәге утларымны. Ага. Кабызыйк күңелдәге сүнгән утларны, Янсын дөрләп, янсын. Танцуй, детка. Ой. Әйтергә ярыймы? Көнем кояш төнем Юк. ай яктырткан көнем мәңге сүнмәсен өметем. Зөлфәт Хәким нәрсә булса әйтер инде, әйме сүзләргә. Рәхмәт, Лиана. Мега шан. Молодец, теперь музыка туктатыла. Мне понравилось, кстати, реально. Музыка Ну, из что-то интересное. Китлядина, что-то знакомое Шаман, Кэлвин Харрисон. Начало? Та-та-та-та-та. Сама. А. Сама. Там, там. Похоже на то, но Та-та-та-та. От начала, да, из-за похоже того, что на это европейскую песню. типичная татарская. Ул һаман Ну, уже сразу вот свежий звук. Без туктатабыз билгеле бер өлештә. Лиана, бу син үзең язган? Лиана. Үземнеке. Син бары тик үзеңнең җырларыңны Классно. җырлыйсың. Әлегә әйе. Алайса Зөлфәт әфәндедән башлыйбыз фикер алышуны. Ничек сезгә җырның сүзләре? Мин җырны аңлап бетермәдем. Ул нидер теге менә була бит. Без үскәндә хәзер бардырмы? Шоколад конфет була. Как обычно. Карамель була. Кстати, монда ведущийдан да көтеп тора, әйме? Бар иде. Ничек подведет? Ниндидер батончик. Да, может, спасти, да? Да. Читтән. Миңа тәэсир итмәде. Җырның сүзләрен Без аңламадым. Мин сүзләр үзе язгач, сүзләрен Зөлфәт Хәким ошатмас дип уйладым инде. Шигырь кирәк. И Китап Ильназ да сразу шашыл. аңа бит сүзләрне. Анда Менә, Китапча булса, барыбер рифма да була. аңлар иде. Литературно. Аңлатмагыз әле менә кушымтаның сүзләре. Җырламыйча гына, Җырламыйча. шигырь рәвешендә ишетәсебез килә. Кабызыйк күңелдәге сүн. Но болай дөрес түгел инде ул. Ул шигырь формасында, ул җырдагы сүзләр шигырь белән ул бер булырга тиеш түгел. И что у вас вот не Влад, как Бу җырга бер төрле языла, шигырьгә бер төрле языла. Минемчә, вот бу караш дип әйтим инде, бу фикер дөрес түгел. Вот Зөлфәт абый белән мин килешмим бу очракта. Теге үзебез дә сүзләр язгач, нәрсә икәнен бераз аңлыйбыз. Зөлфәт абый. Утларына. Янсын, дөрләп янсын, безне яндырсын. Менә Пушкинча язсаң, И должно быть как-то Аңлый- какое-то аңлаячак. свое, не только теге борынгы Ну, җырларны конечно, как биреп дөрес. Кояш төнен ай яктырткан кебек, мәңге сүнмәсен. Менә ничек аңлыйсың, шулай итеп язасың сүзләрне. Бернинди рифма А юк. метафоралар әллә ни кирәк түгел. Ул җырда шуңа күрә җырдагын барып җитмидер бәлки. Анда ритмы бар бит инде. Мин тыңлап тора Син аны ничек беләсең? Җыр поэзиясе булырга тиеш түгел. Иногда Зинһар, ачуланмагыз. менә бу ситуация. Монда җырны язганда Но мин именно бу ситуация өчен турында әйтмим. Шигырь язам, язам шигырь. Башка кеше Да, башкача мин сүзләренә ничек кенә язсаң да сүзләрен тыңламадым, аңлап бетмәдем, но поэзиясе булырга тиеш. просто про то, что Филүс, теге Инде- Монда сразу вообще кисеп рифма аталар. сүзе юк. Әлбәттә. Җыр, җыр күрсәтеп бетерә алмады. Рифма Шулай әйтмим. Ә, башкаруың синең интонация буенча. Безгә надо переслушать еще раз, конечно. Лина. Я уже забыл. Знаете, я немножко не понимаю вас как... Ну, то есть любой артист — это как бы миф, это архетип, он к чему-то принадлежит. Для того, чтобы аудитория, я все-таки здесь как продюсер, поэтому меня интересуют вот эти вещи. Поэтому меня сразу интересует ваша аудитория, которая вас будет слушать. Поэтому я немножко не поняла, честно. Выглядите вы как по-другому. По тексту песни, по характеру песни вы поете по-другому. Да, внутренняя ваша энергия тоже другая. То есть сейчас получается все разное. И я не вижу целикового баланса. Я не понимаю сейчас, для кого вы поете. То есть я хочу видеть зрителей ваших, которые купят на ваш концерт билетики. Ну, я понял, о чем. И я не понимаю, как вас считать, кто вы по характеру. Вот если поможете мне сейчас разобраться, вдруг как-то я для себя дойдет. Но пока сейчас вы такой продукт очень пестрый. У вас все не сбалансировано. Но поскольку поете свои песни, значит, у вас есть свой мир, свое представление и своя стратегия. Заметил, да? Какая у вас стратегия ваша? Типа начало очень медленно как-то. У меня нет такого, чтобы я на одну аудиторию работала. Я пишу разные песни, тәҗрибәм әзрәк, мин аны аңлыйм. Но я хочу все-таки развиваться в разных планах, но опять-таки не теряя себя свою. Смотрите, для того, чтобы развиваться в разных планах, сначала нужно найти свой. Вы находите свой план, а потом вы делаете какие-то коллаборации, эксперименты. Так вы очень долго будете идти, и вас никак не понять. И ваша аудитория будет вот такая маленькая, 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 маленькая. Вы не захватите огромную аудиторию. Поэтому я вам просто рекомендую просто сесть и подумать, кто я, какой мой голос во Вселенной, что я из себя представляю. И отсюда нанизывать все песни, стихи в этой песне, про что вы поете, что вы хотите донести миру. А сейчас это такой, знаете, какой-то немножко такой корявенько все, и не считывается целый образ. А хотелось бы услышать цельность. Спасибо. Эльвина, синең фикерең? Сүгеп ташладылар да. Хәзер сөйләргә кирәк. Беләсезме, нәрсә күрдем мин? Менә тырышу бар, менә чыгудан ук шундый килеп керүгә үк шундый мин теге булдырам дигән характеры белән. Кая басырга, хәзер үзе шуны эшли. Менә ул күренеп тора иде. Җырлаганда да тырышасыз, биергә тырышасыз, матур булып. Тырышасыз. Менә бу тырышлык бик күп. Һәм мин аны күреп торам. Карыйсым килә менә шундый теге расслабленный дип әйтәбез инде, әйеме? Тырышуыбыз түгел, Бу кызык передача булашты. Менә мин шуны сиздем. Блин, реально. Мин сез теге тырышкач инде, сезгә көч биреп торган шикелле булдым. Булып чыкса ярар иде, булып чыкса ярар иде. Тавышы өзелмәсә ярар иде. Менә минем әнием минем концертта утырганда гел шулай Теге концерт буе тавыш өзелмәсә ярар иде дип утырам. Мин дә шулай кебек хис иттем үземне. Менә андый Карады гына бит әле. Данир, нәрсә диярсең Лиананың чыгышы хакында? Мин әле уйланып калдым Лина ханымның киңәшләреннән соң. Дөресен әйткәндә, ул үзеңне табу бик җиңел әйбер түгел. Аны менә утырып, үзең генә уйланып, туктале, кем соң әле мин дип, кинәт кенә үзеңне ачмыйсың. Мин әле дә үземне бер аңламыйм. Мин шанс бирер идем. Мин шанс бирер идем. Тәҗрибә белән. Аңлыйм, тәҗрибәсе. Аны уздыралар кебек тоела. Уздыралар. Дальше конечно, тавышы түгел, но что-то новое оттенок. Шул яңа оттенок, оттенок өчен, үзе автор буларак өчен мин хочу кертергә. Бу проект шундыйлар өчен. Килешәсеңме, егетләр? Бисмиллаһир-рахманир-рахим, үтсен. Ул минем репертуарда да проходящий җыр дип әйтәбез. Менә менә ул менә ул җыр бар ни юк ни. Җырың шундый булды менә. Ул җыр бар ни юк ни. Шуңа җыр истә кал, тексттан башларга кирәк. Аннан соң кайвакыт бит әле уйный җырда аранжировка дигән әйбер. Без күп күп сөйләшәбез. Бөтен әйбер туры килергә тиеш. Аранжировка да, җыр да. Безнең Ә, ну, безнең үзең дә караш чыккач, мәтен. мин инде теге Э, син ну, безнең сәхнәдә фикер. теге мин Безнең караш. син шундый ни бирергә тырыштың инде. Янәсе син теге хәзер Фикер. сәхнә монда, синең күздә очкын, колактан пар, арттан төтен инде теге. Дөрес сөйлисез, нәкъ шуны сиздем мин дә. Менә шушы әйберне җиткерергә тырышуың күренеп торды. Ләкин җитеп бетмәде. Менә Әмма дә ләкин. материал җитмәде. Рәхмәт жюри әгъзаларына инде А можно все-таки Да, спросить, конечно. ради бога, а вот поскольку вы как автор, можете нам Яна Йолдыз сделать какую-то вокальную импровизацию? Вот именно на эти два слова Яна Йолдыз. Давай, безнең яраткан фишка. Яна, йолдыз. Ай, вай, как приятно. Прикольно все равно, что-то есть. Авторскийны сразу не тупые, а то хәзер урлыйлар. Ну, то есть музыкаль белеме бар. Хөрмәтле жюри әгъзалары, фикерләрегезне белдек. Әйдәгез тагын Разбирайся. бергә күчик. Зөлфәт Без әфәнде, булса- башлыйбыз. Яңа йолдыз. Син Ваня, как успел эту фразу? Ну, синдә юк. Ну, давайте без этого. Минемчә, ул үтәчәк. Үтә. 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 Мин әйттем бит, үтә. Мөмкинлек бирмим. Бирмисез. Филүс, Понятно, понятно, это нормально. Бирәм. Бергә Ага. Наш человек. Эльвина, Бирә. Бирә. мөмкинлек бирмәй. Ә? Эльвина вообще аңламыйм, если честно. Мөмкинлек. Юк. Бирә. Бир инде. Эй, без молодой бурын. Үзе яшьләр өчен дә инде бәле. Лина. Я не даю вам шанса. Ну чё? Так хорошо играли. Но они почему не увидели что-то, что-то интересное, что ли? Ну, а здесь песня решила. Ну ладно. Икенче елга үтәчәк. Ул икенче елга киләчәк. Да. Жалко. Кил икенче елга. Син безгә ошадың, короче. Хотя бы там был знакомый мелодия, там такие, я- Да, вот что-то уже. Яратып. Шаншады. Яратып. Нәрсә дигән ни сүзләре? Нетипичная эстрада, как обычно, классика. Там не плагиат, просто там. Үзбәк башмы соң? Ишетелми. Ишетелми шул, да? Бая кычкыра иде. Ну, музыка я лайшовая. Прям түгелме? Да? Прям минемчә такой прям закос под этого Әнвәр Нургаев прям чите белән борыла, там болары прям. Мин Әнвәр Нургаев не беләм. Яратмыйча, кочаклама, яратмыйча, кочаклама, яратмыйча. Син туйлар алып барасыңдыр. Тырышабыз инде. Но банкет икән күренә. Готовый тамада килеп керде. Дип уйлап куйдым инде мин. Но тавышыңның тембры матур. Чыннан да, әгәр дә инде монда бөтен яклап та карыйлар бит инде. Тавышыңа килгәндә, Минем тавышым матурмы? эшләргә инде. Минем тавышым матурмы? Синеке? Предел совершенства диләр бит инде. Рэпта есть. А бывает җырларым. Нормально. Бу Нормально. Ялгышам да. Хәрәкәтең барыбер Комментарийда языгыз, Динарның тавышы җырлаганда матурмы? Өметем бармы җырларга? Өмет. Сизелә. Хәрәкәтең дә менә шундый теге менә бик бераз теге ирлелекне дә күрәсе килә инде менә. Филүс, синең исемең. Вот менә кемгәдер ошаган иде, без послушали. Үсергә генә. Үсергә. Гомер буе үсергә. Филдес. Ничек сиңа Илназның чыгышы? Менә монда Данир әйтте инде, бераз менә шушы банкет уровене сизелә инде. Әлеге халәттән үсергә кирәк, сәхнә тәҗрибәсе кирәк. Нәкъ тә менә сәхнә тәҗрибәсе. Ул банкет тәҗрибәсе түгел, сәхнә. Җырлау, үзеңне тоту. Менә шушы хыялыңа омтыл, ләкин аның өчен бик күп эш эшләргә кирәк, үз өстеңдә эшләргә кирәк һәммә. Эльвина? Миңа әллә ни кушылырга нәрсә калды микән? Дөрестән дә менә Филүс дөрес әйтә ул. Әзрәк сәхнә культурасы җитми кебек менә шушы банкет, ресторан, кешене җырлатып, кеше белән кеше янәшәсендә контакт та булу, ул бар. Ләкзан синең Еш барадыр. карашлары, Яисә кешедән курыкмый, анысы бар. Туклануы ни Ләкин без дөрес менә, тора, мне кажется. Сәхнәгә ниндидер бер Икесен дә бергә барадыр. сихри шундый әйбергә караган кебек, артистларга карыйбыз. Без кызык булырга тиеш, аны күзәтергә кызык булырга тиеш. Сез драма? Аны барысын да Да. ачты да салды. Мин аның шундый гади икәнлеген, гади егет икәнен шунда ук сизеп алдым. Әзрәк менә карап торасы килә. Ә ул нинди, тагын нәрсә эшләр икән дип. Менә шушы моментлар җитмәде миңа. Хочу сказать, Не надо. что ну, для меня в большей степени шоумен. Там свадьба, не свадьба, не знаю, чем вы там занимаетесь, мне здесь проще, потому что я ничего не знаю. А вот я сейчас смотрю, смотрю на вас, на Гульнас и на вас. Прошу прощения, Гульнас, при всем уважении к тебе, ты знаешь, я тебя обожаю. У меня ощущение, что вы двое ведущих одного мероприятия. Честно, вот сейчас смотрю, вот вы так смотритесь, как ведущий, как партнер. Ну, то есть... Он что, так стоит? Да. Ну, прям как ведущий, реально. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Жюри әгъзаларының күбесе син алга таба үтәсең, мөмкинлек бирәбез дисәләр, димәк, син алдагы этапка үтәсең. Юк икән, димәк, син төшеп каласың һәм проект синең белән сау бул. Ничек уйлыйбыз? Үтә Үтми кебек тоела. Минемчә, үтми. Үткәрмәячәкләр. Үтми. Ә, безнең мнениене берсе дә берсе дә тыңламый да анда. Бары үзенчә эшли. Барысы да барысы да. Эй, нәрсәгә без яздырабыз, сау булыгыз. Зөфәр әфәнде башлыйбыз сездән. Мин мөмкинлек бирмим. Бирмисез. Филүс? Барып та торган. Мин мөмкинлек Бирәм. Бирмим. Эльвина? Бирмим. Мин мөмкинлек Бирәм. Данир? Бирмим. Бирә. Мин Бирмим. аңарда үземне күрәм. Мөмкинлек бирәм. Ха! О, Лина? Экстрасенс Я считаю, какие, вам помню. нужно заниматься серьезным другим делом, поэтому я вам Я вам шанс не даю. не даю. Илназ, дүрт кеше сиңа юк диде, шуңа күрә син Не, молодец. әзерләнерсең, алып барырсың, шулай бит, һәм Данир Исәнлек ә кем алып белә, бәлки ничәдер Туйга чакырырмын сине. сәхнәгә әйләнеп кайтырсың. Саубуллашабыз. Исән-сау. Мин туйга, мин туена түгел, дусларым туена. Ну что, что, дальше? Все, давайте, Мисфа. Минемчә үтер сыман. Күлмәк зәңгәр. Еще зәңгәр томан. 300 зәңгәр күк. Да. Что за түгел микән дип уйлап кына куйган идем. Тавыш матур. Тембры. И чисто. Прикольно. Илвин күзләре. Аны күргән. Үткәрде түгелме? Әйе. Академда җырламыймы? Академ түгел. Академ җырламый. Матур, матур, нык матур. Миңа ошады. Хисләнеп кенә утырам, Уйланып кына. уйланып кына инде. Уйланып кына, мин чыннан да белән фикерләрен туплап утырам. Менә калса аны тиз җырны җырлатып карар кирәк. Стандарт. Юк, мин моны теге Андый напевный җырга бик яхшы. Ә инде бу бит инде конкурс, аны ишетәсең. Монда бөтенесе дөрес булырга тиеш, миңа калса. Җырга килгәндә, җыр синең тавышыңа туры килә ул. Ләкин Әмма лә ләкин алдымы син? әмма. Юк, профессиональ укымадым. Менә Әмма занималась. Ай, менә сиңа Шөгыльләнде. укырга кирәк дип саныйм мин. Сиңа укырга кирәк һәм менә бераз фразаларны да, Тенче кирәк дигән. динамиканы да карарга кирәк. Вокал буенча Эльвина, сиңа сорау. Тембры матур. Матур. Тавышы матур. Нәрсәдер. Теге колакны нитә торган андый ноталар ишетмәдем мин. Теге чагыштырып карасак, башка катнашучылар белән. Мин шулай ук Филүс белән килешәм, әлбәттә. Әмма дә ләкин. Безнең проектның вакыты, вакыты теге бик аз диясем килә. Бу вакыт эчендә генә барлык вокал техникасын биреп булмый. Алай да. Шуңа күрә чыннан да Миләүшәгә әле укырга кирәк, тавыш өстендә эшләргә кирәк. Техника җитми. Дания. Мне кажется, нормально все было. Да, мне тоже понравилось. И без Миләүшә. Урталарын не поймешь иногда. И мы пришли. Приятный И точка такой зрения, может, голос был. Да. Ачылып бетү булмады. Ничек дип әйтим инде, тыныч кына. Ну, это же ты, кастинг тоже. Фальш-нотлар дип Может, булмады. они тоже устают уже Ләкин синең потихонечку. менә үзеңнең язган сүзең, мин җыелдым, мин үземне күрсәтәләм. Кыяфәтеңдә мин аны күрмәдем. Миңа калса наоборот ачылды. Бу кызда бик Ошады. кыйммәтле бер нәрсә абайладым мин. Аңарда эчке кичереш бар. Җыр туры килә. Минемчә, менә коллегалар әйткәнчә, укырга белем алырга кирәктер. Ә менә табигатьтән салынган менә җырны аңлау, җырны тою, Вот, эчке вот. кичереше, менә шул бик кыйммәт нәрсә. Хәзер килешәм белән Зөлфәт белән. Моны саклау кирәк. Менә Зөлфәт абый әйткән әйберне, монысын сакларга кирәк. Ә калганын техниканы укып. Анысы шулай. Ул бөтен кешегә дә правильно. Укырга килмәгән бит инде. Вам понравилось свое исполнение? Немножко было не точно. Наверное, не то, что я хотела. А в чем неточность? Возможно, немножко перегорела за кулисами, готовилась. Но в целом я довольна. Ведь это песня о любви, правильно? Да. В эту минуту героиня, которая поет эту песню, она влюблена. Любовь Да. вокруг нее кружится, правильно? Можно вам задать, может быть, нескромный вопрос? Вы влюблены? Да. Кого? Вы сможете прочитать сейчас стихотворение? Стихотворение Какие темпы? Я имею шанс. Сейчас. и вставить, А, если это удобно, нет. озвучив имя вашего возлюбленного. Да. Ну, то есть вы читаете строчки из песни и обращаетесь к нему. Каждая строчка начинается из имени вашего возлюбленного. Как его зовут? Радмир. Очень большой ему привет. Радмир. Тогда еще раз. Вы читаете стихами это произведение. Мир И руководитель. туда вставляете Радмир. Да, Можно безнең белән тоже Потому булган что икән. такие очень четкие, очень Мастер-класс. классные слова, прямо обращения. Радмир. Синең хисен А, әле может быть. һаман. Зәңгәр томан. Радмир. Радмир. Синең Нет, ну, актриса, хисен актриса дарите. Смотри, о. Актриса Большого драматического театра. А как Вы актрису дарите? Вещами знаю. Радмир. Он стоит перед вами, и вы ему это говорите. Спокойно. Вы сейчас такая великая, Һәм ул үлмәгән, нормально. великая актриса. А нужно душевно, Что искренне. угораете? Хорошо, пока у нас. Вообще, У нас. И случайно это правильное триггерное слово, чтобы к нему обратиться. Попробуйте. Радмир. Синең хисен әле һаман. Ему говорите. Зәңгәр томан. Радмир. Синең хисең әле һаман зәңгәр томан. Дальше Радмир. Радмир, синең хисең әле һаман да зәңгәр томан. Спасибо. А теперь акапельно поем этот кусочек, но представляем Радмира. Прям вот как будто вы внутри говорите Ну, это и сложно. поете. Это не просто. А мы должны это почувствовать. Давай. Ты сделаешь. Үземә авыр. Анонс пришла. Синең хисең Причем в той же тональности. әле һаман. Радмир. Радмир. Нет, нет, нет. Нет, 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 не надо было. Ну ладно. Зәңгәр томан. Ну хорошо. Классно, классно. Из проекта Радмир Зәңгәр Молодец. томан дигән. А сейчас есть удовлетворение в душе? Конечно. Потому что вы сейчас обращаетесь конкретно, конкретно, вы поете про конкретное, а мы сидим здесь, у нас у каждого свои Мурашкалар семьи, чыгардың, короче. свои любовь там, да, и так далее. Хас. Мурашки Да. Эльмира Галимуллина. Заранее. Хас көннәре чыкты. Шулай дип әйтәйем. Индикатор, индикатор. Индикатор. Мурашки начинают бегать. Вот в чем вопрос. Ваша задача наша. Миңа моңар сюда ошады. Трепетно быть. Спасибо. Лечение У природа. вас сила голоса другая. У вас объем появился. Мы слова начинаем все четко слышать. Подача икенче булды даже. Минемчә жюри әгъзаларының Руслан. фикерләре. Җырлаган, әйме? Шанс биреп карады. Сейчас. Минемчә үтә сезнеңчә. Попробуй. Үтә, үтә. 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 Руслан. Синең хисең Руслан. әле һаман Руслан. Прям костеннән чыкты. зәңгәр томан. Руслан. Зәңгәр томан. Мин беләм, минем минем турында җырлыйлар. Әйдә, әйдә. Дикий красавчик. Мин прям костеннән чыкты. Красава. Мин ошады. Этапка әзерлек. Актер Мизовская. Мин мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек бирәсез. Рәхмәт. Раз. Филүс. Мин мөмкинлек Бирә. Бирми. Раз, раз. Мина. Зачем? Мин Бирми. мөмкинлек Бирәм. Ничә бу бөтен кешегә бирдең дип уйлыйсың бүген? Бергә ике. Я боткасын ошамады. Мөмкинлек Бирми яхшысы. бирмим. Сливаем вообще. Мин бу выпускны вообще бы аңламыйм бүген. Я не могу забыть. Я даю вам шанс. Ничә балл? Өч кеше. Хочу все против. Всех. Бирмәде. Почему? Хороший голос, хороший тембр, хороший, приятный голос. Слушай, яңадан алалар аны. Ну вообще, Мин мин белмим. нәрсәле яхшы. Кызганыч. Слили, слили Вот просто. бывает так часто, что миңа мәсәлән ошый, там все классно, но алмыйлар. То ли я не слышу, то ли лыжи не едут. Исәнмесез. Исәнмесез. Көтмәгәнегездән. О! Неожиданно. Главный гость хуже татарина дигән. Вот шуңа күрә мин килдем. Ну, без меня решили, да? Нет. Бар типа теге голос таки выходили шоу строить. Әнә Помнишь? Билан приходил, помнишь? Минем урынны алган. А, я... Ургант кебек, ну Баста, типа для Гагарин. просмотров. Надеюсь, что-нибудь споет она на горе. Тирән кар ята булган юк. Мин с удовольствием бүген дә катнашыр. Я просто случайно ехал, вернее, по работе ехал, случайно попал, что бүген шундый бара. Яңа йолдыз безнең. Без сиңа мөмкинлек бирәбез. А, всё. Значит, прошу вас Просто раз. давай трек. А я как рад. Я вообще на самом деле очень Олег, обрадовался. җырла. Суханов сагындырган, мы на самом деле очень классно провели прошлый проект. Но сегодня в этот раз еще лучше, я смотрю. Скажи, дай совет Конечно, моим знаю, коллегам. обосрут просто комментарии писали. Чынлап карарга кирәк. Яшьләрнең барысы да молодцы, бары тырышсыннар, теге У нас хәрәкәттә бәрәкәт. Әнвәрдән соң бөтен Ну, сөйләшә. сездән инде мондай жюри бар. Подряд. Теге ничек әйтәләр, өмет бар. Синең барып чыкмагач, синең урынына килеп Әнвәр куялар бит инде. быел Чөнки монда уйдыра уйдыра, монда монда мин утырам. Бу иске Иске Йолдыз проекты финалисты дип әйтә алабыз без. Былтыр аны еврей үлде. Калдырабыз Быел проектта. Волстон алганнар. Чынлатабызмы аны? проектта. Рәхмәт. Ул бит инде Әйдәгез бергә поддержим Әмир Нургалиевны. Яратмыйча Рәхмәт, рәхмәт. Эх, кызганыч. Җырлама. Мин ул бергә яшәрбез. Ох ты! Дуэт. Какие-то новые эти уже. Интересно что-то. На фото сфоткались, на паспорт сфоткались. Ох ты! Gir yanıma canım, gir yanıma canım, gir yanıma canım, gir yanıma canım. Давайте. Gir yanıma canım, gir yanıma canım, gir yanıma canım. Карап укый. Yüreğimde yüklenecek sözlerim var sina. Музыка ишетелде, да? Кояш, кояш нуры кебек, син кирәк миңа, син гел кирәк миңа. Күзләрем синең күзләреңдә. Йөрәгем синең йөрәгеңдә. Җәннәт рәхәт. Мин үземне туйда кебек хис итәм егет. Белмим нишләп. Шундый атмосфера. Теге, алар кәләш белән нисыман. Татар эстрадасына туры Икесе дә зәңгәр. китерерлек итеп, бер төстә киенгән. Бераз как будто баланс булмаган сыман. Болай прикольно, там заводная песня, на самом деле, тавышлары. Как-то как-то Татар эстрадасына. Туры баланс не китмәгәннәр, бу хватает. төрле заводтан икәне күренә. Мин башта шул кил җаным яныма гына дип булыр дип уйладым. Ай, До конца. Неужели бүтән сүзләр булмас микән инде дип. Было Бәлки прикольно, да? текстлары бик яхшы булмыйча Зөлфәт абыйдан оялып әйтәм, шул кил җаным яныма гына калдырдылар микән дип тә уйладым. Шул гына истә калды минем. Кил, җаным, яныма. Зөлфәт абый, сезнең нәрсә истә калды? Бездә дуэтлар Моя. Менә уңышлы дуэтлар бик сирәк була. Кайсының кепкасы? Ул Матур кепкасы. анда бик күп нәрсәләр әйе, ауралар ие. Кто помнит? Аның кепкасын нәрсә дип язылган? Снейкер или... Хоккей. Хоккей. А, Хоккей. Снейкер. Кешенең аурасы Снейкер. зәңгәр булырга тиеш. Монда Снейкер, мин футболист. монда Бывший. Дуэт мин аңлап бетерә алмыйм. Тавыш күргән бар күпме? Дуэт күрмәдем мин. Әллә читтәнрәк тыңларга карарга кирәк иде микән? Рәхмәт, Эльвина. Менә мин миңа инде бу дуэт әле әзрәк менә без аны рус телендә әйтмешли сырой дибез. Чиле-пешле була инде. Булып тоелды. Чыннан да әле менә бер-берсенә ничектер тавышлар килешеп бетмәгән кебек тоелды миңа. Әле ничектер якынаеп бетмәгәнсез шикелле бер-берегезгә. Менә теге хәрәкәттә дә, тавышта да әле әзрәк сезгә күбрәк чыгыш ясарга кирәктер дип уйлыйм мин. Күбрәк чыгыш ясарга, халык янына чыгырга, бер-берегезгә ышану юк шикелле дуэтта. Раскрепощенности не хватает. Әйе, җырлыйсыз бергә, чыннан да. Ладно, ладно. Күпме җырлыйсыз менә сез бергә? Ике ел. 2 ел. 2 ел, ул менә Не 2 хватает ел көн работы. саен Алар бергә димәк, Ну, җырласагыз, это тоже, это тоже. Тегез бит әле без гаилә түгел, ул менә Гаилә, алар гаилә түгел бит. кирәк. Чөнки бу бит Гаилә теге, түгел? бу теге менә сольный артист чыгамы, шулай, әмма дә ләкин ике кеше Дуэт булгач, это не факт, что Это это Сез гаилә. әле аерыласыз. Бу кая барырга белми, нәрсә ничек карарга белми шикелле. Алар просто не Миңа калса расписаны. әзрәк иртәрәк. Вот. Данир нәрсә дөрестәргә тели? Динара әйтә, они просто не расписаны ди. Куйдыгыз. Димәк, инде ир белән хатын түгел, абый белән сеңел түгел. Ишетсеннәр өчен безнең караучылар. Әйе. Ну, диләр алар бу соравына. Ну, Нәрсә диде ул? Үзебез дә Әйе, белмибез. диләр. Әйе. Нәрсә Анда диде? бәйләнеш сизелмәде, әйе. Менә ул дуэтларга Бәйләнеш килгәндә- сизелмәде. Алар үлсәләр, мин даже не удивлюсь. Габделфәт абый бик четерекле карый инде ул дуэтларга. Ну, Габделфәт абый, Данир, дуэтка бит мин аңа бик четерекле итеп карыйм, ниме. Анда бит нинди дә якынлык булырга тиеш, әйе. Анда ниндидер менә бер үк дөрес аңлый күрә, күр менә сексуальность та булырга тиеш. Ул теге ул инде Сексуальность. кеше белән секс булырга дигән сүз түгел. 18 плюс. Белән җырлаганда сәхнәдә Юллаткан юл. хатыныңны да онытып торырга кирәк. Миңа искә төшерәсең аннан. Ул бит түгел әле минем хатын дип. Мин шуңа күрә бәйләнешегезне генә күрмәдем. Ә җырыгызга карап та әйбәт. Рәхмәт. Давайте послушаем. Да, не Сабировка, когда эфирное время дала. Здесь как с Пародии. продюсерской стороны выступаю. А, насколько я, так сказать, разбираюсь и слушаю татарскую музыку, дуэтов здесь много. Вот именно таких пар. Очень много. Да, где мужчина и женщина. А в Москве и Европе, конечно, вот такого состава уже нет. Либо девичий состав целиком, либо мальчиковый. То есть вот такая история парная, она уже не работает. Но я так понимаю, что здесь это хорошо, так сказать, Ну, уже Заходит. бывали. Везде но, заходит тем не менее, пока. Во всяком случае, все-таки все равно есть, вы же пришли. Бывали. Тогда здесь выступает вопрос стиля. У него У меня Москве. была я была в кинотеатре, смотрела фрагменты дискового кино. Потому что вы превращаете Митхун Чакраборти. Чисто кино. актерскую. То есть такое чувство, что я на съемочной площадке, и вы ты героиня фильма, а вы герой фильма. И вы неожиданно запели. Совершенно верно. А смысл вы на эстраде, вы немножко забыли про нас. 2 года отношений у вас нет таких первых всплесков. Но ощущение, что чуть-чуть перемена произошел. Вам нужно определиться по стилю. Вот стильная пара, она должна, так сказать, быть в работе и в песне, и в поведении, в инструментах актерских. А сейчас ощущение такое, что вы такая, вы из мюзикла, вы из кинофильма индийского, но ни в коем случае вы не с точки зрения эстрады. Ну и, конечно, я думаю, что чуть-чуть, вот я лично, я слышала, что вы 2 года уже вместе, но у меня ощущение, что вы немножко подустали друг от друга. Потому что когда вы смотрите друг на друга, уж все знаете, все трещинки, все понятно, не вдохновляет. Вам нужно все-таки учиться, когда вы поете песни друг другу, посвящая как бы любовные строчки, все-таки как будто в первый раз это. Вот ваша эта задача не запрограммироваться, а все время как в первый раз. Это сложная Все история, это поэтому, первый раз. наверное, больше к нам общайтесь. Потому что вы только стали на точку, тут же схватили друг друга и пошли бум-бум-бум-бум-бум-бум, как куколки. Подумайте об этом просто. Потому что позиция сложная, она немножко такая старомодная уже, но тогда ее надо сделать вкусно. Жюри әгъзалары исегезгә төшерәм. Илсур, Алсу, дуэтларның исемнәре юк. Илсур һәм Минемчә, Алсу үтми. дип кенә йөртәләр үзләрен. Алар Яңа Сразу йолдыз кызлар проектының минем чираттагы берничә этабына үтәме, юкмы? Үтми. Зөлфәт әфәнде, мөмкинлек Үткәрми бирәсез? җитсә. Мин мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмисез. Филүс, Мин мөмкинлек бирмим. Берсе дә булса, Лина, булса да бирсен әле. Мин мөмкинлек бирмим. Данир, Мин мөмкинлек Бирәм. Бирмим. Лина, А я вам даю. Я шансов не даю. Пять. Бишесе дә юк диде. Бишесе юк. Жюри әгъзасы үзенең тавышын бирде һәм берсе дә сезгә мөмкинлек бирмәде. Димәк, үсәргә, әле эшләргә, шулай бит һәм барлык киңәшләргә колак салырга. Рәхмәт, Зөлфәт Илсур, абый рәхмәт, башлады. Алсу, саубуллашабыз. Рәхмәт. Ник алай? Давайте уңышлар. Арага дөрес вакытта килмәделәр алар. Алар реально зал утыралар. Зал Вообще читала. О, китте. О! Бигрәк Килде. Зөлфәткә, Зөлфәт әгин яшады инде. Әйе. Ши, ши. Ох, душа мой, душа мой, душа мой. Ох, душа мой, душа мой, душа мой. Бу ни телдә бу? Суга барам, камыр А, татар. Жаль. Суга барам, камыр басам, икмәк салам, кай җирләре, душа мой. Брат. Фольклорный ансамбльдә Гафу итегез. Фәридә, рәхмәт. Фәридәнең чыгышы сезгә ничек булды? Менә миңа җитмәде әзрәк. Мин тагын әзрәк тыңлап тыңлыйсы килгән иде. Яшь тавыш, яшь әле. Тавыш матур. Бу яшь яшьмени инде ул диясе килә хәзер. Миңа ошады. Янып тора күзләре. Үзен Ну бар инде теге энергетика. Да. Тагын башка төрле җырларың бармы? Башкача карыйсы киләсе. Халык җыры. Менә миңа кызык булды. Менә Эй, миңа җырлар эй, төшмәде, ай, кебек. ай. Әзрәк Адель споет или Аңлап Бейонсе? бетермәдем. Әйдә син тагын бәлки башка телдә җырлыйсыңдыр. Син кайсы яктың? Мин тагын салмаграк татар халык җырын башкарып китә алам. Бәлки русча да Бер икенче форматта, только не татар, не Так, народный. тыңлыйбыз. Не для тебя придет весна. Ну, Фольклор белән связано. Тебя он разольется, и сердце девичье забьется. Икенче төрле ачыла тавыш. Восторгом чувств не для тебя, не для тебя цветут сады. В долине роща Кара, ничек үзгәреп торасың. Мне нравится песня, как Пелагея, кстати, исполняет. Там Да, мураш. соловей весну встречает. Ну, я вот народный, фольклорный Это ее. ноталары бар. Ну, кызыксындыра белә. Ничектер теге. Да у нее и внешность, да, и вот берет с улыбкой. Лина, что Тут- скажете? Ну, знаете, вы с самого начала, как встали на точку, я сразу вспомнила Пелагею. Вы прям вот молодая Пелагея, прошу прощения, просто, может быть, сравнения вам как-то нет, но это хорошее сравнение, потому что у вас хорошая культура вокальная, у вас хорошая драматургия вокальная, вы понимаете, про что вы поете. Вы ищете смысл и соединяете с нотами, это тоже редко. Смотритесь очень легко, обаятельно, мне безумно нравится. Вы такая, вы интересная, как артистка. Мне понравилось. Спасибо Мне большое. тоже. Наверное, много стоит. Ике яктан да күрсәтте үзен. Беренчесендә шундый менә бу җырыбыз ошамаса сезгә ни җырлыйм тагын дигән кебек. Мин инде миңа анысы да җитә калды. Сейчас. Ә аннары А соң вы бит бәреп куйды, әйме? болай телисезме? Пожалуйста. Күрәсезме, өстәмә Яздырмыймы? рәвештә җырлап Яздыра. конкурсантларны. Ул Аларга бит чыгышлар алар үзләрен әле икенче яктан да ачып күрсәтә ала. Зөлфәт абый, Миңа ошады. Беренче, беренче башкарган җыры да, икенчесе дә, беренчесендә аны теге ихласлыгы күңел түреннән җырлады. Икенчесендә менә владение голосом күренде тотта. Өстәвенә. Һәм ул чыннан да теге эчке культура белән җырлый, башкара җырларны. Миңа бик, бик ошады. Бик зур рәхмәт сезгә. Фәридә, сиңа жюри хәзер алга таба үтәргә мөмкинлек бирсә, Үтә. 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 дисә, әйе, ул алга таба үтә дисә, син 100%. проектта, яңа Надеюсь. йолдыз проектында каласың киләме? Бик Молодец, давай, давай. Сания, Сания бар. Әйе. Милая, милая, Сания очень. ничек була әле? Милая, милая. Наивность, да. Она емесме? Мөмкинлек бирәм әлбәттә. Бөтенесе бирә. Эльвина. Дип ышанам. Прикинь, бирмим дисә. Я удивлен. Мөмкинлек бирәм. Конечно. Конечно. Интрига. Нәрсәдер бирә. Это сейчас сказал, из какого мультика? Лина? Бирәмме, бирәмме. Но я в восторге, поэтому я даю шанс. Спасибо. Прикольно. Е! Наконец-то! Наконец-то наши вкусы сошлись. Мне вообще классно, молодец. Мин бу җырны нык яратам, үзем дә тыңлый идем кайчандыр. Не для тебя. Йо! Это же рэпер, сейчас будет. Подожди, Это рэп. он не участвовал? Ул О, рэп. Или давай. А что, русча можно было? Кара, русча. Прикольно? Мин бу җырны яратмыйм. Меняя краски счастья раз в день. С тобой в опасность, без тебя день. Это прекрасная песня, место здесь. Между моим и твоим сердцем. Между баррикадой и песней. Вместе, вместе. Русча. Это ли не счастье? О-о-о, душа летела на нужный. Но не апреля простужу Булатка ошамый. Твои смертельные Что-то есть. Видимо, сам я себя убил. Душа летела на нужный. Ма, ошамый. Русча еще, тем более. Твои смертельные Үзләрен аңлатмады. Үзең яздыңмы? Безотказно страсть собрать. Әйе, үзең. Даже не останавливает. Дождь окутывать. Что-то уже новое. Не, Сәлам, Рөстәм. бу малайны мин беләм. Без нидә Созвездиедә катнашканда ул кечкенә генә иде. Мамадышныкымы соң, не, ул уже кечкенәдән җырлый. Әле күптән түгел недавно язган иде. Кстати, мин аңа җавап бирмәдем, шуңа күрә, если что, үпкәләмә. Тегендәй ниндидер совет сорап язган иде. Ә минем вакыт булмыйча шулай калды. Э, да, Такого парня На проигнорил. самом деле, не, Ну, Ты хорошо поет. Әле без ничектер языша идек, мин, мин тоже кечкенә идем вакытта. Син аңа язып Син син татарча сөйләшәсең? Әлбәттә. Татарча аңлыйсың? Әлбәттә. Ә нишләп кастингка русча җыр белән килдең? Хәзер менә җырлап җырлап бирәм. Татарча да җырлый. Син рус җыры белән килдең. Татарча да беләм, русча да беләм, Ә ни инглизчә өчен дә рус, беләм. ә ни өчен рус җырын сайладың кастингка килгәндә? Әзрәк разнообразие бирәсең бу шоуга. Ә мин беләм ник рус җыры белән чыккан. Әйдәгез әйтеп китәбез. Ул аны бик бик яхшы башкарды. Как? Я вообще в шоке. Жанр миңа бик бик яратам мин. Мин рэпны тыңлыйм үзе. Ничего О, себе! Прикинь, А почему это вас удивило? Мне кажется, Дигидан тыңлый башлады, Динардан соң. Без килгәндә алай әйтмәгән. Әйе, ярым Динарны тыңлый инде үзе. Я рэп люблю, потому Син что фанаты, я, знаешь. ну как сказать, бывших не бывает, я рок-музыкант сам. Я помню. Да. Я Эминема слушаю. Да, нет, это не разное. Рэп это тоже одно из Ну, бездән соң ярата башлады инде ул. Это рок и рэп, по-моему. А бөтен Безнең финалдан соң. Это протестная бөтен американцы рэперы исемнәре киләчәк сезгә. Да. Татарчага салып буламы соң менә мондый форматны? Менә мондый форматны беләсезме? Аны Әллә махсус, мәзәк яңгырый юк, яшәп. махсус рәвештә аны үзгәртергә кирәк түгел, тырышырга кирәк түгел. Махсус рәвештә булмый. Ул үзеннән үзе табигый рәвештә чыгарга мөмкин. Менә әйдә менә шушындый юнәлештә берәр татарча берәр нәрсә башкарасыз. Менә хәзер башкарың син бик рәхәтләнеп тыңлап. Рәхмәт, хәзер булдырабыз. Давай. Че, прям с музыкой? Әзерләнгән артист. Молодец. Үзе язган. Павел Көе. Ә, Көен ми сүзләрме? Көе. Похоже, музыкант. О, трэп добавил. Хәзер ничек яңгырар икән? Yeah, yeah. Гөлнурым, күзләрем, Ага. Султаннар янасыз таң нурында, таң нурында. Йокы бирми уйларым, син калма минем күз алдымда. Нигә дидең яратмыйм, әй син минем гөлнурым, шаяртма инде кабат беренче мәртәбә. Давай, жги. Гөлнурым, күзләрем, Тюльпаннар янасыз таң нурында, таң нурында. Йокы бирми уйларым, син калма минем күз алдымда. Е, наконец-то. Әй син минем Это- гөлнурым, Я в шоке. шаяртма инде кабат беренче мәртәбә. Блин, прикольно. Тюльпаннар янасыз таң нурында, таң нурында. Ведет себя хорошо. Нигә дидең яратмыйм, әй син минем гөлнурым, шаяртма инде кабат беренче мәртәбә. Прикольно. Мәңгелеккә сөйгәнем таң җибәр багына. Исән миңа салкынча әле чыктым юлга. Прикольно. Караттым уйларыма аңлап Заходит, заходит прям. Синсез булган Там. Кирәк. Сибирмим күз нурым башканы сөя алмыйм. Су буенда тала Камера нашли. Да. Работает, работает. Красава. Вообще. Яңа йолдыз, вы топ. Э, Yeah. Ага. Күз алдында. Yeah. Круто. Син аны күз нурым. Истә кала торган эмоциональ сүзләре. Лена нашли. Блин, классно. Беренче мәхәббәт. Спасибо. Прям дослушали прям. Ребят, это что-то. Ребят, это что-то новое. Спасибо. Блин, Элемтәсе бар. наконец-то увидели таких этих артистов. Татарча. Круто. Ну, русча вариант яхшырак әлбәттә. Анда табигыйрәк. Круто, круто. Ә монда Всё же нормально. Ничектер махсус килеп утыртмасын. Әй, әй, тартып китергән. Чөнки менә текст сүзләр белән нирәк проблема теге. Нигә нигә дидең Әй, яратмыйм? сүз. Нигә Ну, яратмыйм? сүзләргә ярар игътибар итә инде ул. Әйтелә, Нигә дидең? Һәр кешегә төрлечә инде, если честно. Бу бер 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 истә калганы гына әле. Әмма әмма бу бу бик талантлы егет. Прикольно. Мне Как он кажется, еще работает, как он танцует, как он зачитывает, и все. Яратып Как он на камеру играет. Анда Это готовый артист. Текст камил булмаса да, ул барыбер аны ихластан сөйли аны. Бу сизелә. Ул бик зур нәрсә, ул ихласлык иҗатта. Зифат абый калды. Рэпта бик аңлап бетермим, мин аны дөрес әйтәм, мин аны җырлап, җырлый да алмыйм, мин аны әйтә дә алмыйм. Рэпны җырлыйлармы? Аны Рэпны укыйлар. Укыйлар. Сөйлиләр, сөйлиләр. Филүсә Укыйлар. кушылырга мөмкин. Әй, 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 шуңа күрә мин юк, нәрсәсен әйтәсем килә. Мин интонация чиста. Җырга мөнәсәбәтең нәрсә эшлисең, син аны кыяфәтең белән дә, үзеңнең хәрәкәтең белән дә, Халәте белән. халәтең белән дә син аны аңлап эшлисең. Менә монсы, монсы мин күрәм. Шуңа күрә алга. Топ, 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 топ. Ә бит рэпны, рэп, рэп агымны как течение мин миндә генә теге бик, бик якын түгел. Әмма һәрбер жанрда, опера булсын, Бу җырның джаз соңгысы булсын, килә уже. анда ниндидер Бля, очень классно. Вот из всех пока башкаручылар что-то свежее дыхание. просто. Новое, да. Новое. И мне кажется, он сможет Кайф. еще в дальнейшем хорошо Син Дамир, работать с другими песнями. Украина утырмам да. Блин, Аңламый, аңлыйбыз. Тегеләр Готовые, можно сказать. Как один претендент на победу. Или, кстати, Я, да. я за него топлю, ребят. Менә Аңладыңмы, Аны Дамир? сөйләмәчәк аны. Зөлфәт абыйның Хотя ул рэпер. Яктың бит син әле, моңа Нәрсә? кадәр болай кыйланмый Аны иде. сайламыйчаклар. Тик кенә турызып күтәрелмәгән, Возможно. тотып карагыз әле башын. Да, инде. Рэпны аңлаучылар әз бездә. Алина Кызганычка ханым каршы. кайбер катнашучыларга әйтә, читается, все выложила ди, бөтен әйберне диде. Мин башта шушы җегет русча җырлагач, әйтә бу урыс Алай баласы дигән- табып кергән ахры монда дип уйладым. Чөнки русча ул ул зур сәләт. Русча да акцентсыз сөйләшергә я- һәм Татарчасы да чиста. татарчаң да бар. Гел әллә ни безнең дәрәҗәдә түгел ул. Но бар, яхшы бар теге. Барыбер кеше ике телдә дә камил сөйләшә алмый дип уйлыйм мин. Барыбер аның Сөйләшә ала. кайсыдыр яхшырак бара. Иҗади кешең инде чәчеңнең бер ягыннан күренеп тора. Чё? Иҗат кешесе булды. Һәм ошады подача. Мин Чәч буяган. Гөлнар турында, Гөлнар исеме. Гөлнур. Бу җырым әбигә багышлап, бабайларның нәсихатларын алып, әбигә багышлап үзем җыр яздырдым шуның өчен. Шуңа күрә Э, шул Мин проектка уже килеп, кем микән шушы басты Э, дип Красавчик. күрәсегә башлады. Менә Талантлив, шулай ребят. итеп сөйли алдың син. Кайда? Гөлнур, Гөлнур. Әйе. Гөлнар. Гөлнар. Подача дип әйтик инде, яхшы. Һәм инде беренче генә башкаруың түгел, кайларда чыгыш ясасаң, сәхнәдә чыгыш ясый торган җегет икәнеңне мин аңладым, чөнки йөреше, Готовый. гадәттә Не банкетный. торалар, Короче, классно. беренче. Син инде монда теге, менә мин килдем, каршы алыгыз дигән кебек Нас җырлар. познакомиться. Эльвира. Без аңладык инде син үзеңне күрсәтергә килгәнне һәм хәйләкәр икәнлегеңне дә аңладык. Юкка гына рус җырыннан башламагансыңдыр чыгышыңны, чөнки син инде алдан теге күзәткәнсең инде Эффект без шоу татарча сделал. җырыңнан чыгып Да. сөйләшәбез икәнлегеңне. Стратег бул, стратег. Әйе. Аннан соң тышкы кыяфәткә тышкы кыяфәткә килсәк, шулай ук бик чибәр Продюсеры юк егет. микән аның? Әсәфтә ул матурлыкны ярата, яшьлекне Ну, ярата. Рөстәм. Миңа калса, синең барлык шансларың да бар. Менә карарбыз, нинди була нәтиҗә. Лина? Прикинь, бит мин, да? Ты- Я буду плакать. А, Я всегда его поддерживаю, и с «Фабрики звезд», и вообще я люблю эту историю такую. Мне вообще нравится все, что двигает, все, что, так сказать, как-то живое. Я понимаю, что вас тут все хвалят. Попробую чуть-чуть немножко проанализировать, да, чуть-чуть прям коротко. Смотрите, конечно, на русском вы лучше это все делаете, потому что в русском видны ваши нюансы, видна ваша работа. И я думаю, что песня более впета, наверное, была, чем на татарском. В татарском надо просто не потерять то, что вы в русском имеете. Знаете, когда поют артисты на английском языке, они такие все фирменные. Почему я все время прошу петь на русском? Да, как бы? Ну, потому что он суровый немножко, жесткий язык, а на английском все прекрасно поют. Поэтому вам нужно не потерять, а транспонировать, да, как бы перенести вот эти нюансы вкусности именно на татарский язык. Он немножко другой по звучанию. Это первое. Второе, обратите внимание на аранжировки. Они у вас блеклые. В них чуть-чуть не хватает каких-то маленьких зацепок, интересных, да, которые какие-то вкусности, каких-то музыкальных хуков, которые нас цепляют. Вот если вы сделаете еще пофирмее это, то это будет совсем супер. Тогда будет вообще интересно. Потому что ведь всегда в Нет, этих там произведениях какие-то- есть запев, есть припев. Вот Интересно припев должен слушать. прям, ну я не знаю, закачивать Да, да, мозг. да. Там А он у похмур. вас все-таки Я не просто от рэпа офигел. диригируется, он не выделяется. Его нужно сделать так, чтобы он стал просто рингтоном в голове. А ваши, так сказать, припевы, припевные части, они такие не цепляют. И не цепляют с точки зрения еще аранжировки. Вот если вы на это обратите внимание, мне кажется, Будет вообще класс. Прям хорошо. Бу караш безнең караш дисез. Согласны? Согласны с чем я сказала? Да. Хорошо. Рөстәм, алга таба үтәсеңме, юкмы? Хәзер э, жюри Минемчә, үтә. тавыш бирәчәк һәм, Үтәргә э, тиеш. инде Үтә, үтә, үтә. Обязательно. Алар әйткән Үтә, үтә. Үтерсең кебек тоела, ләкин ситуация үзгәрде. Минем бу җыр белән предыстория бар. Хөрмәтле тамашачылар, Оружие белән, хәер. бар жюри әгъзаларына аларның тавышы. Надо потом сөйләрсең. Ә, Михаил, бөтен дә. После- Әйтәсе килә. Бирәме? Бирә. Мөмкинлек бирәм. Бирә. Я даю вам шанс. Әйдә, тыңлыйк әле. Мөмкинлек Бирә. бирәм. Конечно, бирә инде. Даня, Да. Бирә. Бирәм. Озак суза инде. Лена, Я даю вам шанс. Ну, как бы хочется сказать нет, Зачем? но люблю этот жанр. И я очень тебе верю, что ты украсишь наш проект. Поэтому я даю тебе Да, шанс. ты украсишь. Мин ни өчен бу ни өчен бу җырны яратмыйм? Оружиены. Карагыз әле, не- Беләсеңме ни өчен? Я- Туктагыз инде. Потому что э, ул җырны мин бер- беренче беренче курс студент булганда э, бик ю- ю- Тыңла инде. Короче, дуслар, э, бу җырны өчен яратмам, потому что мин э, бер, бер малай белән тордым общагада. Ул җыр будильникта иде беренче курста. Ә беренче курста беренче көннәрдә мин вообще йокламыйм, төннәр буе эчкә дүрткә кадәр. И бу җыр акыра иде, и бу җырны просто... Ә теге малай уяна иде, гел әйләнә иде, да? Ә я ну телефонны шкафка куя иде, чтобы мин дә ул обычно просто алады сүндерә телефонны. Ә чтоб теге торга, телефон сүндерергә, понятно, что уянасың. Атлар йөрим. Атлар юк иде. Атлар икенче өлештә булачак. Рәхим. Йокла. Караңгылар пожалуйста. Эй, Күреп тора бит инде. там Башланды. Такой еще контраст между стилями. Кайткан кошларым кабат китмәгез. Гөлсирин җыры. Абдуллина. Ерак илләрдә Беләсеңме? иркен Белеп кыз. Вообще. Мин беләм. Мин бу җырны беләм. Мин җырын белмим. Һә, беләсең. Мин аны текст слышим. Китәсе булгач, нигә Кайтасыз. Альбина исәнмесез, рәхмәт сезгә. Альбина Текст көчлеме? вокал буенча укытучы. Шуңа күрә сезнең өчен хәзер балалар җанатамы? Менә бу камерага карап аларга сәлам юллый аласыз. Сәлам балалар. Әлбәттә. Альбина, әлбәттә, вокал буенча укытучы. Зөлфәт абый, сездән башларбыз. Вокал буенча укытучыга Зөлфәт нәрсә әйтә алсын инде? Ул миңа әйтергә мөмкин. Әстәгъфирулла, нәрсә сез? Монда Кем әйтте аны? Ничек дип әйтим? Син бу конкурста бу җыр белән сез бит вокал буенча укытучы булгач, ниндидер диапазонлымы анда, ниндидер кульминацияле берәр җыр белән чыгарга тиеш идегез кебек. Чөнки бу җырны бит инде вокал буенча укытмаучы да җырлый ала болай итеп. Юк, инде бу әллә ни теге бер нотада булган җыр түгел. Зөлфәт абый, бу, бу җыр җиңел генә түгел, аны башкарырга. Әле бит әле ул бер генә куплет җырлады, әле аның тагын анда Кульминация бар. Кульминацияләр аның бар. Ансын бүген формат шундый булгач, инде аны барысын да туктатабыз, сезне генә түгел. Ай, да. Друзья мои, ничего не мешает песню начать с конца. Тут важный, важный вопрос, минута 30. Вот в чем вопрос. Тогда, пожалуйста, начинай с кульминации, сразу показывай все. Ничего не мешает. Формат такой у нас, минута 30 и все. И надо Момент я упустил, к сожалению. Конечно, да. почему мы начали прям с конца и ближе туда и Или пошла. сезнең, юк, сезнең җыр вариантта анда бармы? У меня получается здесь все понятно. Или бөтен куплетларда шулай бер тигез барамы? Нет, Да, развитие идет, да. Бармы развитие? Ну, драматическое развитие. Әйе, аңлашылды. Ну, коллега буларак Да, минем өчен все понятно. Даже кульминация. Начар тискәре сүз әйтә алмыйм, шуңа күрә менә коллегалар. Уңайны да әйтә алмыйсың. Да, мин кульминация юк иде ул По идее. Менә дөресен А, ровно әйткәндә, мин сәхнәдә нәкъ нәкъ менә Бар шул инде. вокал укытучысын күрдем. Басып, дыханиеларын алып, һәрбер ноталарын сузып бетерергә кирәк. Беләсең, менә миңа менә сәхнә җырчысының энергетикасы җитмәде. Мин аны күрмәдем. Ул укытучы кебек. Барысы да дөрес кенә, шушы рамка, теге рамочно дип әйтәбез без аны. Менә мин шулайрак тойдым. Данир. Эльвинның сүзләренә кушылам дип әйтәсем килә, чөнки теге минем монда хакым юк аны хәзер бу бит инде Филүснең юнәлеше, классический, менә шул дөрес итеп җырлау. Укытучылык. Укытучылык, әйе, все, менә шушылай булырга тиеш, менә шулай с красной строки вот так и положено дип җырлау булды. Ә менә Своего. дигән әйбер булмады менә, не щелкнул дип әйтим инде минем. Поэтому я пришла на кастинг, чтобы убить вот эти рамки, чтобы их сломать наконец. Лина. Деликатный вопрос я задам. У вас не было там операции на лице или что-то? На лице? Да. Нет, не было. Да. Тогда просто как телевизионный режиссер, ну, поскольку я Лицо еще как? как продюсер, телевизионный режиссер, вы все время работаете вот этой стороной. С вашей стороны, это вот та сторона, это левая. Может, У фотомодель? вас все время приподнята бровь на левой стороне. Вот правая сторона на вас вообще не работает. Почему я спрашиваю, если есть какие-то вещи, допустим, как у Дмитрия Нагиева, да, как бы мы в свое время сделали так, что у него одна сторона, там были определенные моменты, поэтому придуманы были очки и придумана такая определенная мимика, которая работает на эту сторону и на эту сторону. В вашем Честно. случае, если нет никаких моментов, вы все Не время знаю. оперируете, у вас бровь все время. Посмотрите, пожалуйста, потом это выступление. У вас все время эта бровь приподнята, а эта сторона абсолютно отсутствует. Это говорит о том, что либо у вас там зажим на этой стороне, либо вы просто работаете полсилы. Должна работать равноценная энергия с двух сторон. У вас сейчас вот есть асимметрия, что в принципе не очень хорошо в кадре. Зөлфәт әфәнде. Мин мөмкинлек Әллә бирәм. нәрсәләр сизә берәү, бөтен нәрсәне күрә. Мөмкинлек бирәм. Опыт мой. Эльвина. Большой опыт. Мин мөмкинлек бирмим. Икенче үтмәс. Какой сейчас? Шанс бирә. Мөмкинлек бирмим. Эчкә бер Лина. үтмин. Я Лина. даю вам шанс. Займитесь с Ладом. Всем сейчас. Молодец, Лина. Лина. Ләкин Альбина өч кеше юк диде, шуңа күрә Яңа йолдыз проекты сезнең белән кызганычка каршы саубуллаша. А, все? Бетте. Ну, такой насыщенный. Булды бүген чыгасы егет кызлар чыгып бетте. Бергә, да. Кастингның дүртенче көне тәмам. Яра, Алай җиткәндер. Бу чыгарылыш кызык булды бит. Нык кызык булды, вообще удивило. Шуңа күрә бу соңгы кастинг булды. Мин в шоке. Соңгы кастинг булса кызык. Неужели соңгы? Бүтән булмый, да? Ярар. Барыгызга да рәхмәт. Комментарийларыгызны калдырыгыз, карагыз. Сау булыгыз. Карагыз, комментарий языгыз, килешәсезме безнең белән, юкмы? Пока, пока, без сезне яратабыз. Бетә чыгарыгыз. Әле алай гына да